Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм мин аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Без бүген чит телләр өйрәнүнең авырлыклары, җиңеллекләре турында сөйләшәчәкбез. Бүген бездә кунакта берничә тел белүче, күбрәк үзлегеннән инглиз телен өйрәнүче, КФУ студенты, инглиз теле укытучысы, танылган татар блогеры Булат Шәймиев. Сәлам, Булат. Сәлам барыгызга да. Һәм гарәп теле укытучысы, әлеге вакытта онлайн дәресләрдә алып баручы Ләйсән Гатина. Хәерле көн, Ләйсән. Хәерле көн, кәефләр ничек? Карантин чаралары йомшарып килә. Инде берничә атна өйдә яту вакытында ничә сериал карадыгыз, ничә тел өйрәндегез, ничә китап укыдыгыз? Һәм гомумән андый әйберләргә вакытыгыз калдымы сезнең? Дөресен генә әйткәндә, минем өчен карантин вакыты әллә ни аерылмады. Мин гомумән һәр вакыт өйдә эшлим, онлайн укытам. Берничә Казанда яшәүче укучыларым белән күрешеп дәрес уздыра идек, әмма аларны да онлайнга күчердек әлегә. Эшләвемне дәвам иттем, эшемне дәвам иттем, дәресләр дә артып китте. Бер сериал да карый алмадым, вакыт булмады. Булат, сезнең укулар туктатып турдымы, ничек булды, менә нәрсәләр эшләдегез? Мин укуны дәвам иттем, безнең онлайн уку дәвам итте инде, дистанцион уку дәвам итте. Шуннан да теге укытучыларга бу шундый мөмкинлеге иде инде, күбрәк дәресләр алырга, онлайн дәресләр үткәрә алырга мөмкинлеге иде, булмы? Тик миңа алай укытырга туры килмәде. Мин укыта алайдым, әлбәттә, инглиз телен алып бара алайдым. Мин диплом белән шөгыльләндем, шуңа күрә фильмда карарга ничектер мөмкинлек булмады. Дөресен әйткәндә, шул. Менә бу телләр өйрәнүгә килгәндә, пандемия чорында, өйдә утыру чорында онлайн курслар, ниндидер онлайн технологиялар популярлашты бит инде, әйме? Тел мәктәпләрендә укучылар да онлайнга күчте. Шушы тоталь онлайнлашу тел мәктәпләрен бөтенләй бетерүгә китермәсме? Ничек уйлыйсыз бу теге языковые школы дип әйтәбез бит инде. Гомумән, андый реаль мәктәпләрнең файдасы бармы? Акча туздыруның мәгънәсе бармы андый җир? Минемчә, андый ук үзгәрешкә китермәс. Бәлки кеше хәзер онлайн укуга башкачарак карый. Элек шикләнсә, хәзер алай да нидер өйрәнә алганын аңлагандыр. Әмма шин мәктәпләрнең, шин дәресләрнең файдасы кимеми бит. Үземә дә дөресен генә әйткәндә, шин дәресләрне укыту күбрәк ошый. Үзенең плюслары бар. Мәсәлән, уен форматында уздырып була, сүзләрне күрсәтеп, тотып, карап өйрәнеп була. Көз көне шундый дәресләр уздырганда, мәсәлән, без укучыларым белән дәрестә чәй эчтек һәм өстәлдә булган әйберләрне гарәпчә өйрәндек, җөмләләр төздек. Бик күңелле уза андый дәресләр. Аның икесендә плюслары һәм минуслары шактый күп. Икесе дә файдалы. Шуңа күрә пандемия биткәч, миңа калса андый үзәкләр дә эшләрен дәвам итерләр. Булат, реаль мәктәпне, шундый тел мәктәпендә сезнең үзегезнең укып караган бармы һәм ул кирәкме, файдалымы? Юк, үземнең шәхсән укыганым булмады бернинди тел мәктәбендә дә. Мин бары тик шул менә шушы ук форматта өстәл артында компьютер каршында утырып өйрәнә идем. Үзем теләгән әйберне, инглиз телен мин нык ошатып, теге мен ул процесстан ләззәт алып, мин аны үзем өйрәндем интернеттан күбрәк. Шуңа күрә мен әйтә алам инде, теге алырак кеше өчен бу киресенчә кулай формат. Теге тел өйрәнү өчен, чөнки интернетта бик күп материал бар. Бирәк тә инглиз теленә килгәндә, мәсәлән, инде теге балаларны укытканда бәлки мин килешер идем Ләйсән белән, чөнки чыннан да алар белән уеннар үткәргәндә, нәрсәнедер тотып карап, күрсәтер өчен бу дәрес өчен теге күзәк-күз карап, тет-а-тет форматында оештыру кирәктер. Чыннан да кечерәк балалар өчен дәресләрне. Мин ике төрле дә, минем инглиз теле тел мәктәбенә дә барып караганым бар, һәм онлайн да бар. Чынлап та икесенең дә уңай ягы да бар, бераз тискәре ягы да бардыр, һәм алар бер-берсен тулыландырадыр. Чөнки реаль аралашу барыбер, белмим, күбрәк файдалы дип әйтим микән инде, ничектер реаль аралашу рәхәтрәк инде. Мин ашылай, бәлки мин карт булганга шулайдыр. Шәхсән мин интернет аша аралашырга өйрәндем башта, чөнки мин авылдан, мәсәлән, монда андый инглизчә аралашырга кешеләр юк, мәсәлән, нимә дигәндә, очрашып, берәр укытучы белән сөйләшергә андый мөмкинлек булмады. Шуңа күрә мин иң беренче чиратта таптым интернетта бер кушымта, анда
дөньяның төрле почмакларыннан инглиз телен өйрәнүче кешеләр белән аралашып була иде. Һәм мин көндәлек шулай кереп, шунда аралаша идем һәм шулай итеп тел барьерын мин җиңдем үземдә булган. Инглизчә мин сөйләшеп киттем булып чыга инде. Бер әйтеп китәм, Булатның инглиз теле бик шәп. Аны сез азатлык өчен төшергән кайбер видеоларда да күрә аласыз, эзләп карарсыз соңыннан подкаст беткәннән соң. Ничек булды? Нинди мотивация булды сезнең шуны өйрәнү өчен? Мотивация нәрсәдән башланып китте. 8нче сыйныфтан соң инде мин үзебезнең бер ерак туганыбыз белән таныштым да, аның инглиз телен яхшы белдем һәм ул төрле илләрдә шуның ярдәмендә эшләгәнен белдем. Миңа бу шундый бер этәргеч булды инде, илһам чыганага булды һәм 8нче сыйныфтан шулай үзем өйрәнеп карарга булдым. Миңа иң беренче чиратта булышты полиглот тапшыруы. 18 дәрес инде Дмитрий Петровның 18 дәресе, чөнки ул базаны бирә сиңа, анда ул төп схеманы бирә сиңа фигыльнең. Шуннан башланып китте инде. YouTube'та видеолар карый башладым. Аларны аңларга теләү миңа шулай ук мотивация бирде инде. Шундай бер Америка егетен карадым башта. Америка акценты булды инде башта, билмәйме. Шуны үзләштергәннән соң, аннары мин белеп алдым инглиз акценты турында, Британия акценты турында, име. Һәм алар сөйләшкәндә акыллырак яңгырагач, мин аларның акцентын өйрәнергә булдым инде. Чөнки бүтән кеше аларны шундай. Шундай стереотип инде, аларның акцентлары шулайрак яңгырый дигән. Шундай зыялы ниндидер, име. Укымышлырак яңгырый анда ул кеше әйтгәндә. Монда инде нәрсә, ни өчен мин Англиядән килгән кеше кебек сөйләшәм име, монда тыңлау һәм имитация сәләте үз ролен уйныйдыр инде. Шул иштә белү авазларны һәм аларны кабатлый белү. Сезнең мыгыңыз да бардыр, име? Җырларны да тиз утып аласыздыр. Җырлый бит ул, Ләйсән, җырлый. Аның хәтта үз төркеме дә бар. Андый кешеләр телне ишетеп бик тиз өйрәнәләр шулай. Әмма аңа да өйрәнергә була, сезнең әгәрдә vocal ear дип атала инде, име, иштә белү сәләте, име? Музыкаль иштә белү сәләте. Аны үстерергә була. Инде әгәр ул кешедә табигый икән, аңа акцентларны өйрәнү җиңелрәк инде, сөйләшләрне өйрәнү. Менә сез сөйләштем, аралаштым дип, әле ул бит тыңлау гына булса, ул бер аны бит сөйләшү барьерын аның белән генә җиңеп булмый, ул видео карап кына. Сез инде интернетта аралаштым дисез, әйме, ул ниндидер платформамы аралашу, булай гына керәсең дә сөйләшә башлыйсыңмы инде, ниндидер темалар алып сөйләшәсезме? Ничек ул? Инглиз телен өйрәнә башлагач, сезнең башта хаос ниндидер, име? Беренчедән әйткәнемчә полиглотны карап чыгасыз, Дмитрий Петровның яисәндә. Мин шуны тәкъдим итәм инде. Ягъни база тудыра кирәк, име? Аннары әйткәнемчә мин таптым шундый кушымта интернетта. Анда керәсең, анда микрофонны кушып, калганнар белән шулай сөйләшеп була. Шул конференция форматында, име? Башта әлбәттә син кайбер сүзләрне белмисең һәм синең өйрәнгән сүзләрең алар пассивта ята, име? Син аларны кулланмыйсың, син ояласың, дөрес әйтмәм дип инде, име? Тик аны эшләргә кирәк. Хата белән булса да сиңа сөйләшә башларга кирәк. Чөнки мин ул тапкан кушымтада анда шулай ук инглизләр, америкалылар түгел иде, анда ояларга кирәкми иде, анда башкалар да хата белән сөйләшәләр иде. Һәм шулай әкренләп сүз байлыгын арттыра бара инде, кирәк булган саен, име, төрле темаларга аралашасың бит инде анда. Грамматик китабы булышты миңа шулай ук, English Grammar in Use, Raymond Murphy дигән авторның грамматик китабы. Параллель рәвештә димәк грамматиканы өйрәнергә кирәк инде. Аңларга кирәк бит телнең ничек эшләгәнен, гомумән аның структурасын, име. Аннары мин тыңладым BBC Radio 1, димәк BBC радиосын. Монда мәсәлән фондагы уйнап тора иде, минем эшләгән вакытта яисә, эшләгән вакытта сирәгрәк инде. Мәсәлән, укырга барганда автобуста мин тыңлап бара идем, име. Аннары шул сөйләшү, димәк көндәлек аралашу булмаса, сез ул барьерны җиңә алмаячаксыз. Сериаллар карарга киңәш итәр идем, чөнки анда күбрәк сөйләшәләр бит инде. Көндәлек инглиз теле менә шунда яңгырый, мәсәлән. Инглизчә сериалларны карасагыз, шул ук сез яраткан сериалларыгызны оригиналда инде. Башлангыч дәрәҗә өчен әйтеп китәсем килә, бар Extra English дигән сериал YouTube'та. Шулай BBC-ны кабыга ялгышмасам. Башлангыч дәрәҗә өчен ул бик җиңел, анда сез аңлыйсыз инде җиңел генә башта. Аннары күчә аласыз авырак дәрәҗәгә. Мәсәлән, анда төрле сериаллар бар. Мин инглиз сериалларын тәкъдим итә алам, мәсәлән, The Office бар инде. Office сериалы. Мин карый идем, үзем шәхсән карый идем Британияле ютуберларны. Анда Thatcher Joe дигән, мәсәлән, Joe Sugg инде исеме.
һәм шуларның шуның дусларын. Теге анда аларның үзләренең бер теге гаилә кебек инде ул YouTube community. Анда шуларны карап утыра идем. Син аларны менә башлангыч чорда урыс субтитрлары белән карыйдыңмы яки инглиз субтитрлары беләнме? Һәм менә кайбер кешеләр әйтәләр бит, урыс субтитрлары белән карау бик зыянлы дип. Күз шуңа гына төшә дә, син бик аны нитмисең, ишетмисең, күрмисең һәм аның файдасы юк дип. Ну, мин инглиз субтитрлар белән карадым инде. Оригиналның субтитрлары белән. Инде килешәм бу фикер белән. Урысча субтитрлар белән карау кирәкмидер. Ләйсән, сезнең фикер менән бу нидән? Беләсезме, мин һәрвакыт бик соклана идем шулай үзлектән тел өйрәнүче кешеләр белән. Чөнки үземнең шундый тәҗрибәм юк. Мин телләрне һәрвакыт укытучылар белән өйрәндем. Һәм мотивациягә килгәндә, баштан сезнең соравыгызга җавап бирим. Мотивация кирәк дип уйлыйм, чөнки мотивация нәрсә соң ул? Мотивация хәрәкәткә китерәм дигәнне аңлата бит. Шуның өчен хәрәкәтләнер өчен, хәрәкәтләнә башлар өчен, нәрсәдер эшләр өчен мотивация кирәк, һәм ул төрле була ала, уңай һәм тискәре, уңай анда берәнди, белмим, шуны эшләсәм, шулай була ала, мәсәлән, хәтта эштә була ала, теге бу эшне бетерсәм, минем эш хакым арта дип, премия ала алам дип, шундый уңай мотивация тискәрсе инде, анда моны эшләп өлгермәсәм, мин киресенчә эштән куа алалар дип, эштән чыгара алалар дип, шундый мотивация да була ала, һәм куркып эшли башлыйсың. Ул телдә дә кулланыла. Һәм иң яхшы мотивация бит инде ул үзеңнең өйрәнгәнеңне күреп, сизеп, аңлап, үзеңнең, мәсәлән, бер айлык бер әйбер дә белми идем, бер ай өйрәндем, укыдым, һәм бер айдан соң нинди ноктага килеп җиткәнне аңларга кирәк. Ул да мотивация булып тора. Видеолар хакында, кызганычка каршы, гарәпчәдә шундый видеолар, сериаллар карау мөмкинчелеге юк дип әйтеп була. Чөнки сериаллар бар, алар күпчелек Мысырда төшерелә, әмма алар диалектта. Һәм диалектлар төрле, бик аерылып тора, һәм кешеләр бер диалектны гына өйрәнсә, гарәп теленең, мәсәлән, башка илгә барсалар, алар бер-берсен аңламаска да мөмкин. Шуның өчен иң баштан гарәп телен диалектсыз өйрәнергә дип киңәш итә алам. Һәм аннан соң инде әкрен-әкренләп шул диалектларны өйрәнү җиңелрәк була, чөнки алар барысы да китапта булган, китапта язылган гарәпчәдән барлыкка килгәннәр. Аларның нигезе бер үк. Үзем мин гарәп телен мәктәптә булганда өйрәнә башладым. Иң кызыгы, беләсезме, ул 7нче сыйныфта иде. Мин ул вакытны бик шундый яхшы хәтерлим. Бер көнне гарәпчә өйрәнергә шундый теләк булды. Белмим нәрсәдән, белмим кайдан, анда әле интернетта шундый бик популярлашмаган иде, минем гаиләмдә дә гарәпчәне белүче кешеләр юк иде. Мин гарәпчәне өйрәнергә теләк булды. Әле исламда да түгел идем, намазларны аңлар өчен, Коръәнне аңлар өчен түгел. Тел буларак, гарәп телен өйрәнергә шундый теләк уянды. Һәм мин үземнең сыйныфташымнан ярдәм сорадым. Ул инде бераз белә иде, ул миңа хәрефләрне өйрәтте, миңа тагы да күбрәк ошый башлады. Һәм инде аннан соң без бергәләшеп, башка укытучылардан дәресләр алдык, бик күп файда алдык, бик күп нәрсә өйрәндек алардан. Һәм алар минем өчен шундый бер мисал булып тора иде. Алар белгәч, алар менә шул матур язылган хәрефләрне берләштереп укып, аларны аңлап, аларны сөйләшеп, шундый бер мисал булып минем өчен торалар иде. Һәм инде аннан соң мин мәктәпне бетергәннән соң Казанга килеп, университетка кирдем укырга һәм университетта гарәп телен өйрәнүне дәвам иттем. Тәҗрибә турында сүз киткәч, һәм мин үземнекне дә сөйләп китәм. Кичкенәдән алман телен өйрәндем. Һәм нәрсә миңа аңа этәргеч булды. Бу без 41нче ел балалары китабы. Мөхәммәд Мәхдиевнең, хәтерлисезме икән? Анда шундый юллар бар. Немец телен белмәгән кеше Гитлер тегермәненә бер чүмеч су сала, белгән кеше фашизмга бер удар ясый. Менә шушы өлешне тыңлап китик әле. Юк. Иң авыры шулай да немец теле. Үзе булсын ул бер дигән дошманыңның теле, шуны тагын өйрәнеп ят. Шуның өстенә укытучысы, нечкә аяклы, чандыр яңаклы, шүрәле бармагыдай нәзик озын бармаклы ир уртасы бер кеше. Уң кулындагы озын урта бармагын күзеңә терәгәндәй шуқый-шуқый белем бирә.
Син ничә тел белсәң, шуның кадәр әйбәт кеше фәлән тегән дип йөрәкне боза. Син бүген бер икеле алдың, димәк син Гитлер тегермәненә бер чүмеч су салдың. Син бер бишле алдың, димәк син фашизмга удар ясадың. Һәр сүзе ярага тос. Җитмәсә татар сүзләрендә үзенчә бозып сөйләп үзәккә үтә. Бүген дими, бүген. Соңга калдың дими, сыңа калдың. Шуңа күрә сүзе авыр, һәр җөмләсе баш миенә чүкеш белән суккан күк. Немец теле бөек тел. Немец милләте дөньяга Гётене, Шиллерны, Бетховенны бирде. Немец халкы кешелек җәмгыятенә Марксны, Энгельсны, Бебельны, Липкнехларны бирде. Эрнст Тельман немец телендә сөйләшә. Милләр кабара, баш шаулый. Немец телен Владимир Ильич бик яхшы белгән. Фридрих Энгельс 8дән артык тел белгән. Я Хода, моннан соң ничек яшәрбез? Бер генә чит тел белмибез бит. Шуны уйлагач, баш мие бөтенләй эшләүдән туктый. Менә шушы ниләрдәсең? Мин әнидән немец теле китаплары таптыра башладым. Әле ул вакытта башлангыч сыйныфларда чит телләр укытылмый иде. Интернет та юк, сүзлекләр дә юк, бер нәрсә юк. Кичкенә генә авылда укучы, без кичкенә генә авылда яшибез. Шуннан әни китапханәдән 5нче сыйныфлар өчен бер китап алып кайтып, мин аны карыйм да инде, анда бер нәрсә аңламыйм, рәсемнәрен карыйм инде, сүзләрен бераз. Аннары университетта укыган әнинең сеңлесе кайтты һәм ул бераз миңа шул хәрефләрен өйрәтеп, бераз укырга өйрәнә башладым инде. Һәм иң кызыгы, мин 5нче сыйныфка урта мәктәпкә баргач, анда безнең бер укытучы укытты. Ул шундый бер цивилизациядан ерак авыл, һәм анда Германияда булып кайткан укытучы укыта иде немец телен. Бик кызыксынып, бик яратып укыдым инде. Ләкин кызганычка каршы ул 1-2 елдан безнең мәктәптән китте һәм аннары инде юньле укыту булмады. Кызганычка каршы. Ләкин шулай да миндә ул менә шул мәхәббәт калды. Мин аны киләчәккә дә барыбер өйрәндем. Менә шул мотивация. Die Grenzen meiner Sprache bedeuten die Grenzen meiner Welt. Дип әйткән Ludwig Wittgenstein. Минем телнең шикләре, минем дөньямның шикләре дигән сүз. Менә шулайрак тәрҗемә итәргә була. Күпме тел белсәң, шуңа кадәр дөнья ачасың дигән кебек үзеңә. Шулай дип әйткән инде. Азатлык радиосы, татарча подкаст. Ләйсән, гарәп телен өйрәнү миңа бөтенләй нык авыр кебек тоела инде. Менә Кытай теле кебек, шундый. Аның нинди методикалары бар? Сез ниндиләрне кулланасыз? Әле бит әле хәрефләрен дә өйрәнергә кирәк аның. Әлифбасын өйрәнергә кирәк. Бөтенләй икенче әлифба. Әйе, белесезме, дөрестән дә башка телләрдән аермалы буларак инде, бәлки шул япон теле, Кытай теле кебек аның да хәрефләрен өйрәнү дигән шундый бер чор бар. Әмма минемчә гарәп әлифбасын, гарәп хәрефләрен күпкә җиңелрәк өйрәнергә. Белесезме, ул кешедән тора, 1-2 көндә дә өйрәнеп була ул хәрефләрне. 1-2 атнада хәрефләрне өйрәнсәң, күпкә җиңелрәк, әмма хәрефләрне өйрәткәндә мин инде иң беренче дәресләрдән башлап, әзләп, берәнди сүз тезмәләр, җөмләләр әйткәлим. Мәсәлән, иң беренче дәрестән үк сабахул хәйр, хәйрле иртә, кайфа халук, хәлләрең ничек, яки анда ана би хәйр, кайфа халук дип, минем башта яхшы, синең хәлләрең ничек дип җавабын да әйтеп, сорауларын бирәм. Алар беренче дәрестән үк инде әкренләп сөйләшә башлыйлар, әкренләп ишетә башлыйлар. Шунысы бер иң төп методикалардан санала. Ягъни балаларны өйрәткән сыман башта русча әйтмешли устное опережение. Ягъни укый яза белмәсәң дә син ишетеп сүзләрне өйрәнергә һәм әкренләп кабатлап аларны истә калдырырга тырышырга тиеш буласың. Иң отышлысы инде ул сүзләрне контекстта, сүз тезмәләрдә, җөмләләрдә һәм диалогларда өйрәнү. Ягъни сүзне аерым сүзлектә бирелгәнчә генә түгел, сүзе һәм мәгънәсе аны инде шунда ук җөмләгә кушып җибәреп, шунда ук диалогта өйрәнеп, күпкә яхшырак, күпкә озаккарак кала ул һәм шунда ук син бу сүзне ничек инде бу җөмләдә кулланыйм дип уйлап тормыйсың. Ул җөмләне инде ятлаганча шулай китеп тә чыгарасың. Анысы бик яхшы.
Һәм минем өчен бер генә дә авырлык тоелмады, чөнки мин гарәп телен иң баштан ярата башладым, яратып өйрәндем. Шуның өчен яраткан эшеңне күпкә җиңелрәк эшлисең бит инде, ул күпкә җиңелрәк бирелә. Һәм ул бик мантыклы тел, математика сыман. Бер кагыйдә икенчесенә килеп тоташа. Минем өчен авыр булмады. Һәм мин укучыларыма да гарәп теле авыр тел дип шундый куркыныч итеп аны күрсәтмим, куркытмыйм, чөнки курка башласалар, һәм менә сездә дә бит шундый курку хисе бар, име? Гарәп теле бик авыр дип. Өйрәнеп карагыз, чөнки дөрестән дә ул бик кызык тел, бик матур тел. Минемчә, килеп чыгыр сезнең дә, өйрәнерсез. Рәхмәт. Мин яратам шундый телләрне. Төгәл, тигез булган әйберле кагыйдәләре яхшы булган. Мин үзем математиканы бик яратып бетермәсәм дә, шундый телләрне яратам әйе. Аңлап өйрәнергә яратам. Гарәп теленең кулланылышы никадәр, аның даирәсе киң, никадәр? Бик күп, Аллага шөкер. Күбесе индивидуаль да укырга телиләр. Һәм мин инде күбесенә инде хәзер юк, әлегә ала алмыйм дип, кызганычка каршы баш тартырга туры килә. Һәм менә нидә төркемдә инде өйрәнү, Аллага шөкер, күп, теләүчеләр күп. Һәм беренчедән ул мөселманнар Коръән укыр өчен, Аллаһ китабын аңлар өчен. Икенчедән ирләре гарәп булган хатыннар. Ягъни яңа гаиләсе белән аралашыр өчен, яки инде алар өйләнешкәннәр дә һәм хәзер инде шул ирләре янына, гарәп иленә күчәргә җыена торган кешеләр. Өченчедән, менә гарәп илендә яшәп эшләүче кешеләр. Гарәп илендә яшәп, гарәпчә өйрәнә алмыйча, мине эзләп табып, шундый укучыларым да бар. Һәм иң соңгы категория дип, тагын бер категорияны әйтеп үтәсе килә. Аларның ирләре дә гарәп түгел, үзләре дә гарәп илендә яшәмиләр, мөселманнар да түгел. Һәм алар гарәп теленә гашыйк булган кешеләр. Менә ике укучымны шунда ук искә төшердем. Берсе Латвиядә яшәүче бер ханым иде. Икенчесе Австралиядә яшәүче Юлия исемле бер ханым. Йога укытучысы. Булай менә аны гарәпчә өйрәнер дип уйлап та бирмисең, име? Ул шулкадәр гашык, шулкадәр кызыксына, һәм ул да өйрәнә. Бик кызык. Булат, сездә гарәп теле өйрәнә башладым дигән идегез. Сез ни өчен шулай гашык булдыгызмы әллә? Мин аны гашык булдым аның яңгырашына, беренче чиратта. Ничектер җырлардан манда. Кулакта инде гел ишетеп торган тел инде, име? Мен шулай ук намазында укыйбыз инде гарәпчә. Аннары гашык булдым язуына, нидер шундый биюче хәрефләр. Аны Нурбек Батулла әйткән иде бер юлы шулай дип, туры эфирдә. Соңгы вакытта туры эфирлар бик күп булды инде. Шундый биюче хәрефләр дип, һәм шулай ук бит инде безнең элек әби-бабаларыбыз язган гарәп телендә, гарәп илмәсендә, име? Һәм улай Нурбек Батулланың шул сүзләре истә калды, теге шул ук телдә башка хәрефләр белән язганда, теге аны башкача кабул итәсең. Ягъни татар телендә, мәсәлән, гарәп хәрефләр язганда, ул нидер шундый башкача кабул ителә инде, белмим. Һәм минем шундый теләк туды инде гарәп имләсен өйрәнергә, һәм татарча гарәп имләсендә язарга өйрәнергә инде. Әмма шуның белән бер рәттән гарәп телендә өйрәнергә теләк туды инде. Ләйсән, менә 40-тан узган кешеләр телләр өйрәнә аламы? Сезнең тәҗрибәдә андый сезнең белән эшләүчеләр арасында, сезнең белән эшләгән кешеләр бармы шундай? Телне өйрәнә ала. Хәтта беләсезме, онлайн өйрәнүче ике укучым булды. Алар мине үзләре Инстаграмда табып, берсенә 60 яшь иде, икенчесенә 62 яшь. Күзәлгезгә китерәсезме? Башта ул язды миңа, менә ди, шундый бик матур яза әле. Аңлатты үзенең ситуациясын, бик теләгем бик зур ди. Аласызмы мине ди? Мин әлбәттә алам. Сез үзегез Инстаграмга кирип, мине табып, директ кайда икән аңлап язгансыз икән, димәк мин онлайнда укый алырсыз дип башлап җибәрдек. Алар минем белән хәрефләрне өйрәнделәр. Икесе ике вакытта.
Нәрсә төрле сәбәпләр белән инде укуларын туктатырга мәҗбүр булдылар. Белмим хәзер ничек икәнен. Әмма беләсезме, шундый бер хатын-кыз булган бит. Като Комп, бәлки Ломб, гафу итегез, Като Ломб исемле бер ул Венгриядән тәрҗемәче, язучы, бәлки ишеткәнсездер, ул 94 яшендә үлә һәм бик күп телләр белә бит инде. Һәм 90 яшендә иврит телен өйрәнә башлый дигән бер сүз ишеткән идем. Шуңа күрә 90 яшендә дә өйрәнгән кеше бит инде ул теләк булса өйрәнә алыр дип уйлыйм. Һәм минем әле онлайн укыта башлаганчы бер укучым бар иде, 2 елга якын бер укучым булды. Анарга 42 яшь иде. Мин аның янына дәресләргә йөри идем, укыта идем аны атнасына бер тапкыр, һәм ул әле Мароккога да барып кайтты, ирен, балаларын, эшен калдырып, Мароккога барып, 3 ай анда яшәп, практикасын узды. Шуңа күрә өйрәнеп була. Әмма ничек өйрәнәсең бит һәм ни өчен өйрәнәсең? Бәлки хәзерге безнең әбиләр, олы кешеләр, алар бит инде күбрәк өйдә утыралар, барыбер йөрмиләр, чит илләргә чыкмыйлар. Әмма мәсәлән, хәтта хаҗга баручы, олы яшьтәге ханымнар бар, бабайлар бар, аларга да миңа калса күңеллерәктер. Ул баш мие эшчәнлеген яхшырта, хәтер начараймый. Уңнан сулга язу да ул бит инде бөтенләй башка төрле нәрсә, безнең баш мие өчен шуңа күрә бик файдалы тел дип санала. Хәтта теге әгәр син тешне уң кул белән чистартасың икән, вакыт-вакыт сул кул белән дә чистартып алырга кирәк, чөнки баш миенең башка ягы да эшли башлый, йоклап яткан җирләре эшли башлый. Нейропсихологлар шулай киңәштеләр шул. Аннары Католомбны яңадан искә төшереп китсәк, ул бит 16 тел белгән икән. Миңа калса теге бер телне өйрәнгәннән соң икенчесен өйрәнү җиңелрәк, бу факт инде, шуннан да шулай. Һәм теге башкача эшли башлый, һәм син булай да була икән бит дип уйлый башлыйсың. Һәм бирәк теге төрле гаиләләрдән булган телләрне өйрәнсәң, теге мәсәлән, без инде безгә бирәк тә кулай теге билингвал булганга күрә татарларга име. Чөнки урыс теле һәм татар теле теге ике төрле гаиләдән, һәм алар ике төрле оештырылган име, теге структуралар ике төрле. Һәм без яшьтән үк беләбез, тел мондый була, һәм тел мондый була. Һәм шуңа күрә безгә тагын икенче төрле телне өйрәнү җиңелрәк. Шуңа күрә балаларыгызга татар телен өйрәтегез, зинһар. Аларга соңыннан башка телләрне дә өйрәнү җиңел булачак. Без менә улыбыз белән инде анарга 4 яшь татарча гына сөйләшәбез, бер дә урыс сүзләрен кулланмыйбыз. Ушул русчаны инде кай вакыт кына мультфильмнарда ишетә ала, әбисендә булганда, безнең өйдә телевизорда юк дигәндәй, мультикларны бик карамый. Караса да төрекчә яки инглизчә кабызабыз. Һәм дуслары белән русча сөйләшә ала. Без исебез китте. Ягъни, без белә идек инде, татарчаны саклый алсак, русчаны ул бик җиңел өйрәнә дип. Шулай да, дөрестән дә шулай. Мин шуңа әйтәм инде, урыс теле ул һава белән керә. Йога. Вирус шуннан йога кебек ул миңа. Шул мөхиттә яшәгәч инде, анда өйдә тагын урысча сөйләшергә кирәкми, теге балаң рус телен белмәс дип куркырга кирәкми инде. Һәрхәлдә шул мөхиттә яшәгәч, шәһәрдә яшәгәч бирәктән дә. Менә мөхит дигәннән, әйтәләр инде, Америкага барсаң, син барыбер инглиз телен өйрәнәсең инде, монда өйрәнмәсәң дә дигән кебегрәк әйме. Бу инглиз телле илләрдә шулайдыр. Ләкин, мәсәлән, гарәп әмирлекләренә барсаң, гарәп теле үз-үзеннән өйрәнеләме? Шуяк үз тәҗрибәмнән чыгып әйтәм, мин берничә ай яшәдем чит илдә, ләкин инглиз телендә аралашу мөмкинлеге булгач, мин теге ил телен өйрәнә алмадым. Бәсме менә гарәп әмирлекләрен популяр ул безнең өчен генә түгел, башка илдән килүчеләр өчен дә бик популяр, һәм анда гарәпләр бик аз дип әйтеп була. Шуңа күрә анда бөтен кеше инглизчә сөйләшә, чөнки килеп эшләүчеләр дә төрле илләрдән бит инде гарәпләр үзләре эшләми андагы шул шәһәрләрдә, шул әмирлекләрдә. Һәм шуңа күрә гарәпчәне инде анда
өйрәнеп булмас дип уйлыйм гарәп әмирлекләрендә. Әмма Сауд Гарәбстанында, кызганычка каршы Сүриядә хәзер өйрәнеп булмый димем, бик авыр ситуация. Әмма Иордания кебек, хәтта Мисырда да өйрәнеп була. Ягъни, әмма беләсезме, ул кешедән тора. Мәсәлән, бик оялчан гына, ничек дип әйтим, интроверт кешеләр була бит инде, алар кешеләр белән сөйләшергә оялса, үзләре сүз башларга оялса, беркем дә синең артыңнан китап тотып, анда яки кычкырып, шул сүзне өйрән әле дип әйтмәячәк. Сиңа үзеңә тырышырга кирәк, оялмаска кирәк, хаталарыңнан куркмаска кирәк, шул очракта гына өйрәнеп була. Һәм беләсезме, менә шул диалектлар турында әйтеп үтәсем килә тагын бер тапкыр, чөнки ул бик куркыта кешеләрне һәм студент кешесенә, әле өйрәнеп кенә килүче кешегә ул бик шок кебек, шундый бер курку хисе уята. Әмма син әйтсәң, минем белән фусха телендә генә, чиста матур гарәп телендә генә сөйләшегез дип сорасаң, алар син белән сөйләшәләр. Шуның өчен алар белән дә сөйләшеп була. Әмма сөйләшергә кирәк, оялмаска. Аннары инглиз телендә дә шулай ук бик күп акцентлар, диалектлар бар бит инде. Әйтеп китәсе килә, кеше нинди диалектта сөйләшкәнгә карап, аны кабул итүләре үзгәрә. Анда инде стереотиплар бар бит инде диалектларга килгәндә. Шул инглизләр, мәсәлән, Америка акценты белән сөйләшүләрне бер төрле кабул итә. Америкалылар инглизләрне, мәсәлән, Америкада инглиз акцентын бик яраталар инде, мәсәлән, анда теге. Син шулай дип әйтәләр инде, гадәттә инглизләр теге. Син англиядәнме ни дип анда. Аннары теге авырлыкларга килгәндә инглиз телендә алай ук авырлык тумыйдыр. Шулай да Англиядә бик күп акцентлар бар бит инде, һәрбер шәһәрдә хәтта үзенең акценты бар, диалекты бар хәтта. Диалектлар хәзер кими бара инде күбрәк акцент. Һәм аларның кайберләрен аларга бик нык авыр. Шотландиядә бер акцент бар шундый, мәсәлән, Глазго шәһәренең акценты әйтик. Алар бик нык үзгә сөйләшә диргә була, һәм аларны аңлау бик кыен. Әмма миңа кызык булды менә шушы диалектларны өйрәнү. Англиянең диалектлары бирә. Чөнки алар һәрберсе бик нык аерыла бер-берсеннән. Шотландия акцентында шулай ук өйрәндем инде. Һәм шунысы кызык, монда Казанга килгән инглизләр, Шотландия кызы килгәне бер, алар белән шул диалектта сөйләшсәң, алар теге шакатып куялар, үз кешесе кебек кабул итәләр сине. Һәм алар белән теге уртак тел табу җиңелрәк. Шуны әйтәсе килә инде, теге өйрәнүчеләргә моны теге приоритет итеп куймаса кирәк инде, әлбәттә өйрәнә башлаганда төрле сөйләшләр өйрәнү, әмма алга таба өйрәнсәгез, ул сезгә теге бер өстенлек бирәчәк инде. Алар сезнең белән аралашканда ничектер ачыграк булалар инде, инглизләр мәсәлән. Алар кебек сөйләшсәгез. Миңа бик кызык булды теге диалектлар өйрәнү, дөресен әйткәндә. Сездән соң менә шушы подкастның ахырында тагын берничә киңәш сорыйсы килә. Беренчедән, тел өйрәнү өчен көн сайын ярты сәгать булса да шөгыльләнергә кирәк диләр, ягъни атнага бер тапкыр 5 сәгать утырып түгел, көн сайын. Һәм тагын берсе инде соңгысы менә шушы мотивацияны ничек ахырына кадәр җиткерергә, ничек төшеп калмаска, ничек уртасында туктап, булмый инде миннән дип, әкренәеп, сүнеп, сүлпәнәеп туктап калмаска. Беренче рәттә әйтеп китәсем килә, даимилек мөһимрәк. Теге күләмгә караганда даимирәк, күбрәк теге озаграк утырганчы, сез ешрак утырыгыз теге телне өйрәнеп индеме? Көннә сез әйткәнчә 30 минут теге талып түгел, арып талып түгел, әзрәк өйрәндегез, иртәгә тагын өйрәнәсез. Шул дәвамлы булырга тиеш инде ул, туктамаска. Аннары кызык контент табырга интернетта. Мин әйтеп китергән камын, шулай ук яраклаштырылган, ягъни адаптированный китаплар укырга була, тыңларга була YouTube'та. Стивен Фрай укый торган китапларны тыңларга була, тәкъдим итәм инде. Аның инглиз теле шундый теге стандарт инглиз теле булып санала, эталон булып санала. Шул тагын әйтеп киттем инде, сериаллар, ниләр, алар сезгә мотивация биреп торырга тиеш дип уйлыйм. Узакка җитәргә тиеш ул мотивация, анда бик яраткан сериалыгыз була икән, саны инде хәзер оригиналда карый аласыз. Булат белән тулысынча килешәм, чөнки дөрестән дә бер нәрсә эшләсәң дә, ашарга пешерсәң дә, иде йөргәндә дә бер радио яки
берәр видео, сериал кабызып куйсаң да бик яхшы. Хәтта җыр тыңламасаң да Коръәнне кабызып куйсаң да, ул сиңа бара, ишетә барасың, авазларга күнегә барасың. Һәм мотивацияны ничек саклап калырга, минемчә, вакыт билгеләргә, берәр нинди вакыт аерырга, ул иртә белән дә була алай, кич тә була алай, әмма синең бер бер вакытың булырга тиеш, һәм син ул вакытта, мин шуны өйрәнәм, анда бәлки ярты сәгать, бәлки 20 минут булса да, һәр көнне. Һәм син шул вакытта мине зинһар, миңа комачауламагыз, минем эшем бар дип, әйтеп куйрады, хәтта булдыра аласың инде, сиңа шалтыратмасыннар, язмасыннар, әйтмәсеннәр берәйбер һәм шелтәрләргә, башка эшләргә аерылмаска тырышырга кирәк, бөтенләй телефоннан да алып куйырга яки мессенджерларны ябып куйырга кирәк, чөнки бик ачып җибәрәсең дә 5 минутка дип 1 сәгать утырасың. Һәм берәр дедлайн булырга тиеш, минемчә, менә шул эшне шул вакытка бетерәм яки шул теманы шул кадәр вакыт өйрәнәм дип, һәм зур эшләрне ваграк өлешләргә бүлеп башкарырга була. Һәм шул мәсәлән дедлайн куясың икән, 1 айда мин мәсәлән белмим анда үзем турында сөйләргә өйрәнәм, һәм син аны атналап бүлә аласың, һәм һәр атнаны мәсәлән 5 көн өйрәнә аласың, 1 көнне шуны өйрәнәм, 2нче көнне шуны өйрәнәм дип үзеңә хәтта язып чыга аласың, һәм һәрбер эшләгән эшкә инде анда плюс куеп, билгеләп, үзеңә шуны сөенеч кебек була ул, һәм иң мөһиме минемчә, ул башка кешеләр белән түгел, үз-үзегез белән ярашырга кирәк. Үз-үзегез белән чагыштырырга һәм үз-үзегез белән ярашырга, чөнки кемдер сиңа мисал кебек була ала, әмма син мәсәлән бер группада, бер төркемдә укый башлыйсың икән, һәм кешеләр бит төрле, һәм аларның тел өйрәнү сәләте дә төрле. Кемгәдер шуннан да бик җиңел генә бирелә, һәм син алар белән үзеңне чагыштырсаң, менә ул инде шулай эшли белә дип, син үзеңә бераз авырлык китерәсең, әмма инде син үзеңнең, мәсәлән, 1 ай элек, 1 атна элек нәрсә белмәгәнеңне аңлап һәм хәзер аны белгәнеңне истә тотып, күпкә яхшырак. Мин өстисем килә, мин үз инглиз теле өйрәнгәндә, мин телефонымны инглиз теленә куйдым, настройкаларында инглиз теленә куйдым, компьютерны, һәм аны куйгач, инглиз теленә куйгач, анда кайбер эзләгәндә, Google-лардан, ниләрдән эзләгәндә, Википедияларда инглиз телендә чыга. Аны ирендерә инде яңадан урыс теленә күчереп утырырга, шул аңлыйсыңмы, аңламыйсыңмы, шул Википедияны да бераз аңлаган кадәрсен инглиз телендә укырга мәҗбүр буласың. Минем өчен ул гадәт әйбер инде, мин бөтен җирдә инглизчә күчереп үткән. Мин аны турында әйтергә камында, бер нәрсә эшләгәндә сез үзегез белән сөйләшә аласыз. Менә мин монда эшлим әле дип, мин шулай әйтәм, торасың мәсәлән, мин тордым әле дип әйтәсез инглизчә. Һәм мин бит миллионга барам әле дип инглизчә үзегез белән шулай сөйләшеп бирә аласыз, хәтта аны кычкырып әйтә аласыз. Интернетта чатлар бар, төрле шундый хезмәтләр бар, анда кирип сез языша аласыз, таба аласыз чит ил кешеләрен. Зур рәхмәт сезгә шушы киңәшләрегез өчен, тәҗрибә уртаклашканыгыз өчен. Безнең подкастларны тыңлагыз, анда кайбер чакта шундый файдалы әйберләр дә була. Азатлык радиосында татарча подкастны Азатлык радиосы сайтында, Instagramда, YouTube'да һәм шулай Яндекс Музыка, SoundCloud платформаларында тыңларга була. Сау булыгыз, исән-имин торыйк. Сау булыгыз. Сезгә рәхмәт, сау булыгыз.